Хайырлы көн, хөрмәтле тугандар, ата-әсәйдәр, хөрмәтле коллегалар, хөрмәтле гимназиябезнең җитәкчеләре, кадерле укучыларыбыз. Ушу елда безнең кадерле гимназиябезнең зур юбилее. Был безнең кадерле гимназиябыз гына түгел, был безнең халык гимназияһы. Бөтә кешегә мәгълүм, ушу Өфө кала башкорт гимназияһы бик авыр елдарда, 60-70 елдарда коммунистик идеологияның сәскә аткан вакытында күп атай-әсәйдәрнең, зыялыларыбызның теләге буенча улар үзләренең язмышларын авырлыктарга алып, алдан уйлап белеп, ушы кала уртаһында 20-нче башкорт мәктәбен асырга ният итәләр. Һәм зур авырлыктар менән асыла был мәктәп. Был асучы агайдар, апайдар үзләренең тормыштарын авырлыктарга алып, обком ишектәрен көн һайын тигеләй тапап, шундай кала балалары өчен мәктәп асуды талап итеп, уны тормышка ашыралар. Ысынлап та был яһәттән был безнең республикабызда беренче халык мәктәбе. Һәм беренче мәктәп асылга чакта уның директоры мәрхүм Тугызак агай Яһудин. Мин бына ошо директорды гына белмәйм. Һәм икенче директорыбыз Хафизов Марат агай мине ошо мәктәпкә эшкә алды. Ул вакыттарда эшкә керү был мәктәпкә еңел эш түгел ине. Ул мине эшкә алганда ла, бына әйдә 1-2 ай эшләп кара, әгәр дә эшли алганлыгыңды күрһәтә алһаң, даими итеп күчерәм дине. Мин уйлайм, эшләй алганымды күрһәткәнмендер. Һәм бына бүген инде мин ошо яраткан гимназиямдың ишеген 43-нче ел асам. Төрле хәлдәр булды, төрле вакыттар булды, куаныштар булды, уңыштар булды, уңышсызлыктар да булды. Эш булгач, ул бөтен нәмәлә була. Ләкин без бер нимәне белдек, без халкыбызга хезмәт иттек. Без ошо мәктәбебез, зыялыларыбызның көсе менән асылган мәктәп яшәһен, сәскә атһын өчен бөтен нәмәгә риза булдык. Көндү төнгә ялгап эшләнек. Ул вакыттагы ветерандардың мин һәр берен беләм. Һәм мин үземнең ошо гимназияла зур ролемне шунда күрәм. Өлкән апай-агайдар, улар хәзер юктар, күптәре бар әле. Һәм әле бүгенге эшләп йөргән яшь укытучыларны тоташтырып торучы бер укытучы дип уйлайм. Һәр вакытта ла мәктәптең эшенә бирелеп, уны яратып эшләнем. 15 ел буе профсоюз җитәкчесе, 25 ел буе рус теле һәм әдәбияты методик берләшмәһе җитәкчесе, һәм 8-9 класс сыгарырга туры килде. Бөтә классларымда ла яратып эшләнем. Һәр бер ата-әсәйдәремне хөрмәтләп, улар менән якын булып бергә эшләп, хәтердә калган бөтә классларымда, ләкин һуңгы классым менән бигрәк тә тату, бигрәк тә көчле бер класс булды. Шундай балаларын зур итеп күрә белгән атай-әсәйдәр, әгәр дә шуны эшләһәләр атайдар, уларның максаттары тормышка аша. Без ошо Башкортстаныбызның бер генә мөйешендә калдырманык. Без һәр вакыт, һәр ел, яз һәм көз мизгелдәре, кыш булһынмы, Башкортстаныбызды Артур Иделбаев үзе лә безнең укучы, уның җитәкчелегендә лә һәм башка бөтәһе лә шул кадәр балаларыбызны дуслаштырып, бер гаилә кебек итеп булдырып, шундай мәктәптә, шундай сагыу мәктәптә укынылар балаларыбыз. Әлбиттә, бик матур укучылар сыктылар. Улар бүген безнең мәктәбе, бүген республикабызның
сағу кешеләре, кемеһен генә алһаң да, шул ук Булат Юсуповма, Айрат Абушахмановма, Иделбаевтар, икеһе лә Артур һәм Урал Иделбаевтар, Гайсина, Гөлшат, уларны итәпләп бөтерлек түгел, бөтәһе лә, һәм булар бөтәһе лә улар ошо гимназиябыздың ни өсөн эшләгәнен белеп, ата-әсәйләр балаларын ни өсөн монда килтергәндәрен белеп, килтергәндәренең һөҙөмтәһе. Мин үҙем уҡытыусы булараҡ, ошо көслө уҡыусылар менән эшләнем, улар менән үҫтем. Әлбиттә, мәктәп дирекцияларына һәр ваҡытта рәхмәтлемен. Улар уҡытыусыны үҫтереү өҫтөндә бик ныҡ эшләнеләр. Һәм бөгөнгө көндә лә әле беҙҙең мәктәбебеҙ йәшәй, сәскә ата, уңыштарға өлгәшә. Киләсәктә лә мин беҙҙең мәктәбебеҙгә матур уҡыусылар, тырыш уҡыусылар, телен, халҡын белгән, халҡының тарихын белгән балалар килһен ине. Ошондай ата-әсәйҙәр күберәк булһын ине. Хәҙерге мына коридор алға, фойеға сыҡһаң, шуныһы һөйөнөслө. Кемде генә ҡараһаң да элекке үҙебеҙҙең уҡыусыларыбыҙ. Тимәк, улар үҙҙәренең мәктәбендә яратып уҡығандар һәм әле лә үҙҙәренең балаларын ошо мәктәптә уҡыталар. Йәшәһен мәктәбебеҙ, сәскә атһын, уңыштарға өлгәшһен. Киләһе йылдар әле тик уңыштар. Минең уйымса, мәктәптең матур биографияһы әле алда, ярашып уҡырға ҡалабыҙҙа башҡорт мәктәптәре, лицейҙары бар һәм беҙҙең уҡыусылар уларҙың береһенән дә кәм түгел, уңыштар әле алдалыр тип уйлайым. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле коллегаларым, ҡәҙерле балалар. Мин Ҡаһарманова Гөлсирә Камил ҡыҙы. Беҙҙең гимназияла 27 йыл тарих һәм йәмғиәт предметтарын, фәндәрҙе уҡытамын. Ҡотлау алдынан тарихсы булараҡ, мәктәптең тарихын өйрәнеп тә һәм ҡатнашҡан материалдар йыйышырға ярҙам иткән уҡытыусы булараҡ, бер-ике һөйләм әйтеп китәмен беҙҙең мәктәптең тарихы буйынса. Нимә белән айырылып тораһың беҙҙең 20-нсе гимназия, беҙҙең ғорурлығыбыҙ? Ул тәүге башҡорт гимназияһы булып асыла 1970 йылда. Аныһы бөтәһенә лә мөһим. Әһәмиәте ниндәй? Беҙҙең гимназиябыҙға тиклем Өфө ҡалаһында берҙә 1970 түгел, 57 йылдан көрәш алып алған беҙҙең ҙур сәхиш Идел ағай Агишев мөрәжәғәт итә Башҡортостан хөкүмәтенә, Өфөлә башҡорт мәктәбе кәрәк дип. Әммә ул хыялдар, маҡсат ирешә донъяға 1970 йылда. Мына инде 50 йыл беҙҙең мәктәбебеҙ Өфө ҡалаһының данлыҡлы гимназияғына әүерелеп, нисәмә меңәрләгән сығарылыш уҡыусылары бар, һәм дә беҙ ғорурланабыҙ. Үҙем уҡытыусы булараҡ, был гимназияла 1993 йылда өлкән баламды етәкләп мәктәпкә килдем. Мына инде 27 йыл ошо гимназия белән минең яҙмышым, булмышым, хеҙмәтем бәйләнгән. Гимназияла эшләгән ваҡытта вазифалар да башҡарған булдым. Тәрбиә эш буйынса ярҙамсыһы булдым директорҙың, заместитель тип әйтәбеҙ, урынбаҫары 90-нчы йылдарҙа, 2000-нче йылдарҙа оҙаҡ ҡына эште алып барҙым, етәкләп, урынбаҫар булдым, ғилми тикшеренеү эштәр буйынса. Ә бөгөнгө көндә үҙем дауам итәм эшләргә. Ҡәҙерле балалар, беҙҙең мәктәбебеҙ ул рухи үҙәк. Башҡорт балаларына башҡорт телендә белем биргән, ҡала балаларына белем биргән берҙән-бер мәктәп. Әйтеп киткем килә, иң кәрәкле, иң мөһим урындарын беҙҙең мәктәптең. Беренсенән, ул тәрбиә яғынан бик көслө, рухлы мәктәп. Уҡытыуы ла көслө. 2 баламды бында килеп уҡыттым. Мин ышандым, һәм дә ышанам бөгөнгө көслө коллективыбыҙға.
тәрбия эше бик көсле. Хөрмәтле атасалар, һез бәхетле кешеләр. Балалар үзебезнең милли рухта тәрбияләнгән мәктәпкә килтереп балаларыгызны шатланып укытаһыгыз. Мин үзем мәктәбемә теләймен мәңгелек нитергә. 50 еллык юбилей ул әле. Безнең мәктәбебез 1000 ел эшләһен үзебезнең башкалабызда халкыбызга, башкорт халкыбызга зур файда килтереп дип әйтер идем. Безнең мәктәбебез милли рухи мәктәп. Хәзер мәктәбемә рәхмәтләрне белдерәмен. Мин шатмын. Бу мәктәп яшәһен, укытучылар һәйбәт булһын, укытучылар коллективы көчле бүгенге көндә лә. Рәхмәтлемен безнең директорларыбызга. Беренче директор бунда мәктәптә булган Вильшайдулович Бахтияров. Алар гигант итеп әйтәйек инде. Хафизов Марат Мухамедьянович һәм дә гимназияга күсергән Хисамеддин Салават улы Хайбулин. Аларга мин зур рәхмәтлемен. Рәхмәт. Укытучылык ул безнең өчен нимә дигән һорауга нимә дип әйтергә булыр инде. Укытучылык ул безнең өчен әлбәттә иҗади карашты ныклап талап иткән, үзе җаваплы ла, үзе авыр да, үзе бик хөрмәтле лә хезмәт, шулай бит? Шулай инде, шулай. Чөнки балаларны тәрбияләйбез. Илебез өчен олы шәхестәр әзерләйбез. Илебез өчен үзебезнең балаларның җимешләрен күрергә теләп, аларны без тәрбияләп, белем биреп сыгарабыз. Бuna укытучылык бит инде ул ошо 70 төрле һөнәрне үз исенә йыйып алган һөнәр. Шулай бит, Вазих? Мин Вагизович. Һәм әгәр дә моны мәсәлән балага кешенең күңеленә йырсы үзенең моңы менән килеп керһә, рәссамдар үзләренең матур һүрәтләре менән килеп керһә, инде укытучылар без үзебезнең тылсымлы үзебез менән балаларның күңеленә үтеп керердәй һүзләребез менән мөгаен килеп керәбездер. Шулай бит? Әлбәттә. Шуның өчен хайлаган һөнәребезгә һәрвакыт без тогыры алырга тиешбез. Шуны эшләү лә мөмкин түгел. Инде моны мин үземә килгән сакта ошо гимназиябызның 50 еллык язмышында, 50 еллык гомерендә инде мин 35 ел моны бында эшләйм. Һәрбер көнем, һәрбер сәгатем, һәрбер елым әлбәттә бик кадерле безнең өчен. Шулай бит, елдарыбыз бик кадерле. Чөнки һәрбер көндә килеп кереп, балаларның шат тавышларын ишетү, ата-әсәләрнең безгә ашанып тапшырган балаларын һәр көндә матур белем биреп, тәрбияләп, уларны шәхес итеп күреп, итән һау удатабыз икән, моны был ысынап та без үз эшебезгә тогры калабыз дип әйтһәм дә әйтер инем инде. Һәм нимә әйтәһем килә тагыла? Бuna ошонда укытучыларның да көндәре, ошонда үтә гомердәре. Ләкин һәрбер үткән көнебез, һәрбер үткән сәгатебез ошо безнең балалар белән үтә икән, ул безнең өчен ул нык кадерле. Үзебезнең укыткан укучыларыбыз хәзер бик хисап, кайда гына кем генә булып эшләмәйдәр, нинди генә һөнәргә ия булманылар. Һәм һәрберсе үзенең өлкәһендә югары дәрәҗәләргә өлгәшкәннәре лә бик күп. Без уларга ысым күңелдән улар белән горурланабыз, уларга рәхмәтләр әйтәбез. Дөрес бит? Әйе. Улар өчен горурланабыз әлбәттә. Һәм улар белән безнең бәйләнеш һәрвакыт бара икән, без уйлайбыз инде. Үзебезнең җимешләребез татлы, үзебезнең эшләгән эшебезнең һөдемтәһен күрәбез дип. Уларга мең рәхмәт әйтәбез. Ата-әсәләр белән бергәләп эшләгәндә генә кулга кул тотынышып ысынап та эшеңдең дә һөдемтәһе була. Эштең җимешле була эшебез. Һәм әлбәттә үзебезнең хезмәтебезне үзебез моны шулай хөрмәтләй дә алабыз. Шулай бит, Вазик Минвагизович? Һәм мин уйлыйм инде моны без монда бик күп еллар эшләйбез икән. Эшебезне яратканга эшләйбез. Эшебездән аерыла алмаганга эшләйбез. Моны мин 35 елның 20 елга кадәр 20 ел булып бетмәһә лә тәрбия эшләре буенча директор урынбасары булып эшләнем. Һәм бу әлбәттә әйтү генә
тәрбия эшләре буенча. Был тәрбиянең осы кырые юк, уның иге-сиге юк инде. Ишектән килеп, капкадан килеп керү менән безнең башлана тәрбия эшләребез. Уны һынап та бетеп булмай, уны атап та әйтеп булмай, һәрбер һүдебез, һәрбер эшләгән эшебез безнең әлбиттә тәрбияви эш булырга тиеш, һәм бу шулай була. Шулай ук китеп бара инде ул. Һәм бында әле хаклы ялда булган ветерандар, әле эшләп йөргән ветерандар, бөтә укытучыларны ошо гимназиябызның, данлыклы гимназиябызның, данлыклы Фатима Мустафина исемен йөрткән 20нче гимназиябызның юбилееменнән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Кемдер әле хаклы ялда, уларга исәнлек, һаулык, әле эшләп йөргәндәргә уңыштар теләйбез. Ошында гимназиялар ошында үтеп, ошында үзләренең эш һөҙөмтәләрен күреп, Алла бирһа эшләһендәр инде дигән мин ошондай фикердә калам инде. Һәм тагын нимә әйтәһем килә? Бына безнең гимназияга балалар хәзер инде үзләре ата-әсәләр булып, ошонда укып сыгып, балаларын килтерәләр икән. Улар бик күптәр бит инде хәзер. Кайбердәр инде хәзер yeğen-yeğenсәрләрен итәкләп киләләр. Менә бу буындар бәйләнешенең нык икәнен аңлата. Менә безгә үзебезнең укучыларыбыз ышаныс менән караганын аңлата. Менә монда безгә ата-әсәләр һәр вакыт ышаныс менән балаларын килтерәләр. Димәк, үзләренең туган мәктәбен яраталар, хөрмәт итәләр, кадерләйләр. Һәм ошо кадерле генә мәктәбебезнең кадерен беләйек тагыла. Чөнки ул безнең 20нче мәктәп ул. Бөтә авырлыктарга бирешмәенчә, заманында һәрбер өйдән тиярлек йыйып йөргән башкорт балаларын туплап, башкорт мәктәбе асылган тәүге кала башкорт мәктәбе бөтә Өфе мәктәпләренең әсәһе булды. Һәм һуңыннан бөтә каланың башкорт гимназияларында әсәһенә әверелде ул. Шундыктан мин уйлыйм инде, менә әле шул флагты түбән төшермәскә, югары күтәрергә, әле эшләгән бөтә укытучыларга ла ошо үзебезнең кадерле мәктәбебезнең, милли үзәгебезнең кадерен белеп, артабанда безнең эште дәвам итһендәр инде дигән бер фикердә калабыз. Һәм ошоны теләйбез, Алла бирһә инде. Без бик бәхетлебез дип әйтәһе килә, шулай бит? Бәхетлебез әлбиттә. Бәхетлебез үзебезнең ошо мәктәбебез менән, бәхетлебез үзебезнең эшебез менән, үзебезнең ошо гимназиябыз менән, балаларыбыз менән, ата-әсәләребез менән, һәм әлбиттә үзебезнең бергә эшләгән коллегаларыбыз менән. Шул тиклем татыудар, кулга кул тотынышып, бер-беренә ярдәм итеп эшләйдәр. Нимә әйтергә кала? Бына бу үзебезнең өчен зур бәхет. Үзебезнең туган телебездә һөйләшеп, үзебезнең туган телебездә ныклы аралашып, үзебезнең туган йырдарыбызда, моңдарыбызда, курай моңдарын барыгын да үзебез менән бергә йөртәбез икән. Һәр көндә ошо телдә һөйләшеп, ошо телебезнең моңдарын тыңлайбыз икән, халкыбызның моңдарын инде. Без әлбиттә ысынлап та без бәхетлеләрбез. Барыгызга ла уңыштар, кадерле укытучылар, хөрмәтле ветерандар, кадерле балалар, хөрмәтле ата-әсәләр, ысын күңелдән котлайбыз һеҙҙең барығыҙҙы ла. Без шатбыҙ. Котлайбыҙ. Гимназиябыҙ артабанда гөрләһен, яҙмышы, ғүмере оҙон булһын. Алдағы йылдарҙа 55-тәр, 60-тарға артылһын, 70-тәргә, 7 атларға яҙһын, 80-дәргә һикерһен, һәм ғүмерҙәр оҙон булһын тигән мин теләктә ҡалам. Амин. Тағы ла өҫтәп мин шуны ғына әйтәһем килә инде. Бында эшләгән директорҙар, әлбиттә, мин әйтә алам ныҡлап, үҙ халҡының патриоттары. Патриоттар ғына ысынлап та директор булып эшләй алалар. Сөнки эш еңел түгел. Директор кешенең вазифаһына бөтә мәктәптең яҙмышы тора. Ата-әсәләрҙең яҙмышы, балаларҙың яҙмышы. Шулай булғас, мин бында эшләгән бөтә директорҙарға ысын күңелдән рәхмәт әйтәм. Һәм нимә тип йомғап ҡуябыҙ, Вазих Минғазович? Ҡәҙерле уҡыусылар, уҡытыусылар, ата-әсәйҙәр, бөтәгеҙҙе лә мәктәптең 50 йыллыҡ юбилейы менән ҡотлайым. Фатима Мустафина музейына рәхим итегеҙ. Фатима Мустафина 1913 йылда Һамар өлкәһе Оло Чернигов районында Диңгеҙбай ауылында тыуа.
Фатима Мустафинаның эшмәкәрлеге һәм эшләре ошо музейда күрелгән. Мәктәпте асыуда, башкорт мәктәбен асыуда Фатима Мустафина бик зур өлеш индерә. Һәм тәүге оештыручылар Идел Акишев, Рәми Гарипов, Муса Сиражетдинов, Мәрьям һәм Диккат Буракаевтар һәм башкалар беренче булып мәктәпте оештыручылар рәтенә керә. Фатима Мустафинаның гаиләһенә килгәндә Хәмит агай, Гайза апай, улар Ташкентка китеп барган сакта юлда Хәмит агай вафат булып кала, авырып. Һәм инде Фатима Мустафина гаиләһе менән Төркстанда кала. Төркстаннан улар 1926 елда Өфөгә кайта. Һәм Фатима Мустафина Владимир Ильич Ленин исемендәге республика мәктәбендә укый. Быел без мәктәптең гимназиябызның 50 еллыгын байрам итәбез. 2019 елда Хамар өлкәһе Олы Чернигов Диңгеҙбай ауылына без сәяхәт кылдык. Башкорт мәдәнияте һәм мәгарифе көндәрендә катнаштык. Фатима Мустафинаның тугандары, авылдаштары менән осраштык. Һәм Ыргыз буенда Фатима Мустафина йөргән ерҙәрдә булдык. Фатима Мустафина тураһында бик күп мәгълүматтар алып кайттык. Хамар өлкәһенең Олы Чернигов районында Башкортстанның халык шагыйре Рәшит Нигъмәти, Гөбәй һәм Һәдия Дәүләтшиналарга, Фатима Мустафиналарга такта таш куелган, без аларга сәскәләр һалдык. Фатима Мустафинаның һез шәҗәрәһен күрәһегеҙ. Фатима Мустафинаның улы Әнүәр һәм уның ейәндәре Азамат, Ильяс, Тимур безнең мәктәпкә осрашыуга килеп йөрөйҙәр. Һәм һеңлеһе Майгөлдең Нәфисә апай бездә булганы бар. Фатима Мустафинаның улы Әнүәр, үзенең инеһе Әнүәр хөрмәтенә ул үзенең улына Әнүәр дип кушкан. Әнүәр кустыһы уның 1943 елда хәрби летчик була бит инде, вафат була, батырдарса һәлак була. Фатима Мустафинаның 100 еллыгына без фәнни конференция үткәрдек. Һәм Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия институтында күренекле галимдәр менән осрашыу булды. Һәм мин дә унда катнаштым. Кадерле укучылар, хөрмәтле ата-әсәләр һәм укытучылар, һезне безнең 50 еллык юбилейбез менән ысын күңелдән котлайбыз. Балаларыбыз башкорт телендә һөйләшеп, аралашып үсә, үзләренең максатларына ирешерҙәр. Байрам менән, юбилей менән һезне.